Буа ветеринария техникумы студенты Ойзиле Файзрахманова Обилимпикс, яғни мөмкинлекләре шикленген кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык конкурсының төбәк этабында үз компетенциясында беренче урынны яулады. Хәзер ул әлеге чемпионатның милли этабына әзерләнә. Ул 26 ноябрьгә кадәр Лениногор шәһәрендә онлайн форматта үтәчәк. Җиңүче кыз белән хәбәрче бездә очрашты. Обилимпикс конкурсында катнашырга Ойзиле Файзрахманова үзе теләк белдергән. Укытучысы белән берничә ай ныклап әзерләнгәннәр. Нәтиҗәдә чемпионатның төбәк этабында икътисад һәм бухгалтер исәбе компетенциясендә ул беренчелекне яулаган. Бик җиңел дип әйтмәс идем инде, һәрбер конкурслардагы кебек беренче урын була дип уйламаган идем. Бары хотя бер икенче, өченче урын булар дип хыялланган идем инде, но именно беренче юк. Обилимпикс мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык конкурсы. Мондый конкурста техникумның беренче катнашуы. До этого мы еще не участвовали, потому что... Моңа кадәр без бу конкурста катнашмадык, чөнки группаларда мөмкинлекләре шикләнгән укучылар юк иде. Бу ел исә үзебезне сынап карарга булдык. Республика буенча беренчелекне яулаган Ойзиле бүгенге көндә укытучысы белән чемпионатның милли этабына әзерләнә. Ул 23-26 ноябрь көннәрендә Лениногорск шәһәрендә онлайн форматта үтәчәк. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.